Бисмилла. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Әхлак дәресләрен дәвам итәбез. Һәм безнең Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям ике юл, ике ысул белән кешеләрдә күркәм әхлакны тәрбияләде. Әйдәгез, ни аппаратларны сүндерәбез, мин сөйлим, яме? Әйе. Мин берәү җитәм, берәү җитәм. Булдымы? Абу Хурайра радиаллаху анху тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам әйтте: "Иннама бу'ithту ли утаммима салихал ахлак". Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассалам әйтте: "Мин диде бу дөньяга килдем бары тик кешеләрнең әхлакларын иң югары ноктасына җиткерү өчен" диде. Бу хадисне өйрәндекме әле без? Өйрәндек. Әйе. Менә шуңа күрә пәйгамбәребезнең бу дөньяга килүенең максатлары күп булды, ләкин әгәр дә пәйгамбәребез мин шуның өчен генә килдем дип әйткән икән, димәк, аның бу дөньяга килү һәм э, э, шушы дөньяда аның урысча әйткәндә миссиясе иң зур э, вазифасы нәрсә булган? Кешеләрнең әхлакларын иң югары дәрәҗәгә җиткерү булган. Хәтта аны карасак, э, мәсәлән, э, кешелек тарихы белән кешелек тарихы белән карасак, мәсәлән, атабыз Адәмнән башлап сөекле пәйгамбәребезгә хәтле тормыш барды һәм пәйгамбәребездән соң дөнья беткәнче. Менә шушы кешелек тарихында иң югары әхлакның иң югары ноктасына ирешкән вакыт ул сөекле пәйгамбәребезнең вакыты. Һәм чыннан да ул тәрбияләгән менә бу сәхабәләр, аларның әхлаклары, аларның иманнары, аларның әдәпләре э, ул аларга кадәр булмады. Андый дәрәҗәдә һәм алардан соң да булмаячак. Менә шуңа күрә, әгәр дә Адәмнән башлап дөнья беткәнче алсак, менә э, шушы иң зур тау безнең вершина була инде, шулаймы? Ах, э, әхлакның ул пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вакытында. Чөнки ул бик зур игътибар бирде, бик күп вакытын бирде. Шушы 23 ел эчендә кешеләрнең әхлакларын тәрбияләргә. Һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям ике юл белән кешеләрнең әхлакларын тәрбияләде. Беренчесе сүз белән. Икенчесе нәрсә белән? Гамәл белән. Гамәле белән. Сүз һәм гамәл. Сүзгә килгәндә без күрәбез, сөекле пәйгамбәребездән бик күп хәдисләр калды безгә. Бик күп үгет нәсихәтләр калды. Нәрсә мәсьәләсендә? Әхлак мәсьәләсендә. Нәрсә ул әхлак? Әхлакның кыйммәте нәрсәдә? Менә без сезнең белән инде ничәнче дәрес, әле әхлакның үзенә кермәдек бит әле без. Без әле әхлакның дәрәҗәсен генә сөйләшәбез. Шулаймы? Кирәк булса, аның турында бер ел сөйләргә була. Әле әхлакка кермичә, әхлакның дәрәҗәсе, аның кыйммәте, аның кирәклеге. Менә шуңа күрә бик күп сүзләр калдырды Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм әхлакның кыйммәте турында. Ничек итеп кыямәт көнендә ул пәйгамбәребезгә якын булачак. Үлчәүгә салынган хәдис үттек, шулаймы? Үлчәүгә салынган салыначак иң авыр изгелекләрнең берсе әхлак дидек. Җәннәткә иң күп кешеләрне кертә торган нәрсә ул әхлак дидек. Э, һәм инде әлбәттә пәйгамбәр саллаллаху алейһи шушы күркәм әхлакларны бөтен яктан тәрбияләде. Булсынмы ул кешенең әти-әнисенә булган мөнәсәбәте, булсынмы ул кешенең гаиләсенә булган мөнәсәбәте, булсынмы ул балаларга, сабыйларга, өлкәннәргә, ирләрнең хатын-кызларга, хатын-кызларның ирләргә булган мөнәсәбәте, э, бер-береңә кардәшләреңә булган мөнәсәбәт, күрше хакы, э, күршеләр белән булган мөнәсәбәт. Э, ул бит күп, кешеләр күп. Шулай бит инде, шуңа күрә алар белән бөтенесе белән, хайваннар белән булган мөнәсәбәт. Һәм э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы әхлакка ирешкән кешеләргә нинди әҗер саваплар булачак. Аллаһның нинди рәхмәтләре булачак. Дөньяда, ахирәттә менә болар бөтенесен Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи безгә җентекләп, җентекләп, чәйнәп-чәйнәп аңлатты. Һәм э, күркәм холыкка ирешәм дигән кеше моны өйрәнергә тиеш. Күркәм холыкка ирешеп, шушы дәрәҗә, шушы савапларны алам дигән кеше моны моны белергә тиеш, моны эзләргә тиеш. Ул әхлак китапларын укырга тиеш, ул шушындый хәдисләрне укырга тиеш, ул э, зур галимнәр, зур-зур китаплар яздылар әхлак турында. Меңләгән китап, меңләгән. Әлбәттә, алар инде гарәп телендә. Чөнки моннан әле 30 Имәни мәчете, шулай бит инде 30 Имәни моннан ничә еллар элек язып калдырган гарәп э, ислам гыйлеме ул гарәп телендә булды һәм гарәп телендә калачак дигән. Шуңа күрә э, нишлисең, ул инде хакыйкать, безнең күп гыйлемебез гарәп телендә. Бар инде тәрҗемәләр, э, рус телендә күпмедер дәрәҗәдә бар, татар телендә кызганыч әз. Әз ни өчен? Чөнки бүгенге көндә шул ук китап тәрҗемә итүчеләргә, китап бастырып сатучыларга, аларга барыбер керткән акчаларын аңлап була аларны да. Э, керткән акчаларын кайтарырга кирәк. Китап бастыру ул э, арзан эш түгел, шулай бит? Шуңа күрә алар инде карыйлар да, рус телендә бастырсаң, ул китапны 10 тапкыр күбрәк сатып була. Э, чөнки аның 80 процентын Кавказ ала. Кстати, менә без бит инде яратабыз, без татарлар, без э, мәгърифәтле, без бер без вообще укымыйбыз, без надан. Мин бер абзый бар, ул хәзер комментарий язачак ютубта, хәзрәт, опять син безнең татарларны сүгәсең дип. Сүгәсең ул, чөнки хакыйкать. Без бүген укымыйбыз. Без бүген э, наданлыкта йөзәбез. Безне укыйсыбыз килми, ә һаман масаеп йөрибез. Бүген рус телендә чыга китаплар 80% Кавказ ала. Кавказ ала, Кавказ укый бүген. Алар мәгърифәтле буласылары килә. Ә без бүген укымыйбыз. Но борын чиеп йөрибез. Безнең мәрҗаниләребез бар. Безнең анда э, барудиларыбыз бар. Безнең 30 имәниләребез, Риза Фахретдиннарыбыз бар. Булган инде алар, хәзер бармы соң? Кая мәрҗани? Кая Баруди? Кая э, дәүләт дәрәҗәсендә Баруди? Дәүләт, бөтен Советлар Союзы дәрәҗәсендә уйлаган, фикерләгән э, дин галиме генә түгел, дипломат та, э, сәясәтче дә, э, хәйрияче һәм башкасы. Менә шуңа күрә аларның алар булган инде, бүген юк. Әйе, шуңа күрә бүген бик әз китаплар, кызганыч, алар күбесе гарәп телендә. Ләкин шулай да булган китапларны укырга кирәк. Булган дәресләргә йөрергә кирәк. Гомумән, гомумән безнең бәләбез безгә гыйлем кирәк. Безгә гыйлем кирәк. Без чыга алмыйбыз күп вакытта э, ниндидер ул хәтта гыйлем дә түгел ул. Ниндидер менә э, Хуҗа Насретдин кыйссаларыннан без чыга алмыйбыз бүген. Бу безнең бәләбез. Безнең кулыбызда Аллаһның аятлары бар. Безнең кулыбызда сөекле пәйгамбәребезнең хәдисләре бар. Безнең кулыбызда зур галимнәребез язып калдырган төпле э, фикх китаплары булсынмы, э, тәрбия китаплары булсынмы, алар бар. Ләкин безгә бүген кызык э, мин инде мисал бик гади, ләкин ул чыннан да шул Хуҗа Насретдин бүген. Бүген хәтта җомгада Хуҗа Насретдинне сөйләсәк, кайбер кешеләргә кызыграк ул. Хәдискә карый. Ләкин ул безне тәрбияләми. Татар э, башка милләтләрнең теге фольклоры, әйе, аның белән Аллаһның ризалыгына ирешеп булмый. Ул кызык ул. Ох, э, елар, елап, индийский кино караганда да елыйлар хатыннар. Бүген ул безнең максат ул түгел. Без алырга тиеш төпле гыйлем. Без бүген алырга тиеш э, төпле, мәсәлән, ул э, бар икән намаз тәртибе, ул булырга тиеш фикх китабыннан. Фәлән район, төгән районның гореф-гадәтләреннән түгел. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә кызганыч безгә шулай бер җитми. Җитми. Хәерле гыйлем кирәк. Әйе, теге э, төрле кыйссалардан, төрле әкияти ниндидер әйберләрдән без ләззәт алып яшәүдән туктарга кирәк инде. Нужно переходить на новый уровень. Хәтта мин карап торам, менә даже без үзара WhatsApp-ка, аны миңа да җибәрәләр инде ул чүп-чар. Чүп-чар, менә кая куярга белмим. Ул аны мең тапкыр каяндыр җибәргән инде ул аны. Үзенә меңенче тапкыр килгән инде, тагын каядыр җибәргән. Ниндидер бер кыйсса ул, шундый ни ул. Аны аңлап та булмый нәрсә турында. Ну, җыларга кирәк инде аны укыганда. Чөнки шулай, и менә замечательная история такая, которая произошла где-то. Аны ул каян килгән ул кыйсса? Аны кем сөйләгән? Кайсы китапта бар ул? Кайсы галим аны китергән? Анекдот кебек. Әйе, менә шуңа күрә, ә кемдер шуларны укып, шулардан нитеп ләззәт алып, тагын 1000 кешегә җибәрә. Әйе. Әле аның кайберсенә язалар, моны бәхетле буласың килсә, 100 кешегә җибәр дип. Әйе. Менә шундый берәү җибәр, җибәрмәгән дә, аның шундый баласы авырган икән дип. Бу бит менә без яшибез шушы сафсатада, шушы глупостьта без, наданлыкта, без шуның белән ләззәт алабыз. И без шуны гыйлем дип уйлыйбыз. Кайвакыт менә шушы әкиятләрне сөйләр өчен игълан бирсәң, кеше күбрәк җыела. Ә безнең кулыбызда Коръән бар. Безнең кулыбызда пәйгамбәребезнең чәчми, түкми, галимнәр язып калдырган зур китаплар, гыйлемнәр бар. Менә безне нәрсә җәннәтле итә? Менә безне нәрсә күтәрер иде? Кем әйтмешли, прорыв булыр иде. Менә ничек пәйгамбәребез күтәргән бит әхлакны. Менә шуңа күрә иң беренче пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кешеләргә аңлаткан. Кешеләрне тәрбияләгән. Хикмәт белән. Хикмәт белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрвакыт белгән нәрсә сөйлисең, кая сөйлисе, кемгә сөйлисе. Кайвакыт менә моңа сөйләгән сүз, моңа ярамый аны сөйләргә. Кайвакыт моңа биргән замечаниене моңа ярамый бирергә. Хәтта кайвакыт кемгәдер менә моңа эш кушсаң, моңа ярамый аны кушырга. Мәсәлән, җихад вакытында кирәк иде мал җыярга. Беләбез, Гомар ибн Хаттаб ярты малын алып килде, шулаймы? Әбу Бәкер бөтен әйберсен алып килде. Бер әйбер дә калдырмады. Сорады, ә син гаиләңә, үзеңә нәрсә калдырдың дигәч, Аллаһ һәм аның илчесен калдырдым диде. Бу зур үрнәк булды, шулаймы? Хәтта шушы үрнәкне күреп, кайбер сәхабәләр бөтен нәрсәләрен җыеп алып килделәр. Әбу Бәкердән үрнәк алып, пәйгамбәребез кабул итмәде. Кабул итмәде. Ни өчен? Чөнки аларның гаиләләре моңа әзер түгел иде. Бөтен әйберне бирергә. Әбу Бәкернең гаиләсе әзер иде, бер нәрсәсез калырга. Шуңа күрә ул алардан алды. Ә боларга ул зыян китерергә мөмкин. Шулаймы? Өйдә хатыны, баласы, о, менә әти җыйды да алып китте бөтен әйберне дип. Шуңа күрә төрле кешенең төрле дәрәҗә, төрле кешенең төрле гыйлемдә, мәгърифәттә, хәтта сәхабәләр арасында да төрлесе булды. Шуңа күрә бөтенесе Әбу Бәкер булмады. Бөтенесе Гомәр булмады. Шулай бит инде. Менә шуның кебек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрберсенә үз сүзен, үз ниен җиткерде. Аның аның холкына карап кайвакыт. Мәсәлән, кемдер килде дә, Я Расулалла, исламда иң хәерле әйбер нәрсә диде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, мәсәлән, кешеләрне ашатыгыз, үзара сәлам бирегез. Төнлә белән намаз укыгыз, фәрештәләр сезне сәлам белән җәннәттә каршы алырлар диде. Шулай бит? Ә мәсәлән, икенчесе килде дә, исламда иң хәерле нәрсә, иң хәерле әйбер нәрсә дигәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Аңа башка җавап бирде. Әйтте, мөселман ул шул, кемнең теленнән һәм кулыннан башкаларга зыян килми диде. Ягъни, кем өчендер пәйгамбәребез аны алга таба дальше үстерде. Ә кемнедер үз дәрәҗәсендә әйтте, менә синең өчен иң хәерле ислам. Телеңне тыйсаң, гайбәтләреңне туктатсаң яки кулың белән кешегә зыян китермәсәң, мәсәлән, урлашмасаң, нитмәсәң, бу иң хәерле ислам диде. Ягъни сорау бер кебек иде, ә җаваплар төрле булды. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез ул хикмәтле булды. Һәрбер урынның үз сүзе, үз хикмәте булды. Мәсәлән, карагыз, килде бер егет, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның ничек әйтергә, акылын, зиһенен астын өскә китерде. Килде дәген, аралап, зур сахабәләрне аралап керде дәген, бер яшь егет. Ни, батырлыгы булгандыр инде. Я Расулалла, миңа зина кылырга рөхсәт ит әле, диде. Бу нәрсә дигән сүз? Пәйгамбәребезгә әйтте, благослови меня, мин киттем зина кылырга, диде. Иң зур гөнаһларның берсе, азгынлык. Вәлә тақрабу зина. Аллаһ Тәгалә әйтте, зинага якын да бармагыз. И шушы егет килеп, пәйгамбәребезгә нәрсә ди? Миңа рөхсәт бир әле зина кылырга, ди. Кемдер сикереп торды. Кемдер кылычын чыгарды. Ничек инде мондый сорау бирмиләр Аллаһның илчесенә? Ничек ул? Бар, бисмилла бар, зина кыл дип әйтәмен. Юк, ничек инде? Шуннан соң пәйгамбәребез дәшмәгез ди. Утырыгыз урыннарыгызга. Кил әле ди. Мин сезнең белән сөйләшмим, ул сездән сорамый, миннән сорый. Кил әле ди. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә? Аны чакырды янына. Ягымлылык белән, хөрмәт белән. Ни өчен? Чөнки Башкалар бу егеттә явызлык күрделәр, азгынлык күрделәр. Килеп, благослови меня, пророк, хочу зина делать. Шулай бит? Ә пәйгамбәребез анда яхшылык күрде. Ул ул егеттә ниндидер бер горурлык бар иде. Ул егеттә ниндидер бер ирлек сыйфаты бар иде. Ул пәйгамбәребез утыртты да, утыр әле ди. Менә ди, син миннән сорыйсың, э, зина кылудан рөхсәт ди. Менә әйдә синең әниеңә рөхсәт итәбез ди. Менә син ризамы ди, әгәр дә әниең теләсә кайсы ирләр белән йоклап йөрсә. Шуннан бу егетнең нәрсә? Эчтәге горурлык, менә бу гайрәт, гайрәт. Урысча ничек була? Ревность. Гайрәт, көнчелек түгел, гайрәт уянды. Шуннан соң әйтә, гомеремне бирәм ди, әниемне беркемгә бирмим ди. Карагыз, пәйгамбәребез нишләде? Аның ирлеген тартып чыгарды. Апаңа әйдә ди. Әйдә сеңлеңә ди. Әйдә әниеңнең апасына, сеңлесенә ди. Бөтенесен әйтә. Җанымы бирәм, аларны бирмим ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә. Карале ди. Мин инде үз сүзем белә, ха, хадис сүзен сүзгә түгел, мәгънәсен гадирәк итеп э, сөйлим. Шулай бит. Пәйгамбәребез нәрсә ди? Карале ди, егет. Ир ди. Син ди барып йоклыйсы Хатын ул бит кемнеңдер әнисе ди. Ул да бит әнисен бирергә теләми ди. Теләсә кемгә ди. Син барып йоклыйсың, ул кемнеңдер яраткан кызы ди. Үз кызыңны бирмәсең бит ди. Менә шулай иттереп, ул аның менә шушы гайрәтен чыгарды, тартып чыгарды өскә һәм хис, хисләренә басты һәм уйланырга мәҗбүр итте. Шуннан соң ул нәрсә диде? Гомерем булса, бер чит хатын кызга тимәячәкмен диде. Һәм шуннан соң пәйгамбәр җибәрмәде әле аны. Булды бар, бүтән килмә миңа дип. Пәйгамбәребезнең ул, ул аны кырына утыртты менә шулай. Ничек диләр әле руслар? Дыхание. Бер-берсенең сулышын, бер-берсен, бер-берсенең йөрәк тибешен ишетергә. Чөнки сөннәт буенча, сөннәт буенча да, мәсәлән, пәйгамбәребезгә еш кына кешеләр килсә, уларны кырларына утырта. Кайвакыт хәтта кулыннан тотып сөйли иде. Шуннан соң пәйгамбәребез кулын аның күкрәгенә куйды. Бу бит инде снова чувство, шулаймы? Кулын күкрәгенә куйды һәм дога кылды. Дога кылды. Я Раббым, диде, э, бу егетнең тәнен пакла, диде. Пакла тәнен, диде. Защити его тело, очисти его тело, дип, зина, бернинди азгынлык кермәсен. Һәм аның гөнаһларын кичер, диде. Гөнаһларын кичер, диде. Сакла аны, диде. Пәйгамбәребез дога кылды. Карагыз, нинди сорау белән килде? Тегеләр бәреп үтерергә әзер иде. Ә пәйгамбәр саллаллаху алейһи аның башын әйләндерде менә шулай. Уйларын, фикерләрен, оказывается, зина ул ул бит ул бит явызлык икән. Ул килгәндә аңламый иде аны. Ул бит инде менә нәрсә ул зина? Менә хәзер мин чыгам дагын. Кайсыгыз машиналар белән килде? Бармы? Кулын күтәрегез, берәрегез. Все, мин хәзер чыгам да берегезнең машинасына утырам да китәм. Дөресме, юкмы? Юк, ул минеке түгел. Карагыз, без машинаны аңлый алмыйбыз. Ә кемнеңдер кызы. Инде ул аның өстендә утырып ятып йоклаган. Ул аны инде кулланасын кулланган. Хәзер әтигә кул сорарга килгән. Әти, ни, кызыңа бирәсеңме? Әти шулай уйлап тора, белмим инде, бирим микән. Алган бит инде аны әллә кайчан. Булды, ну, кулланган инде аны, ну, ошаган инде, ярар инде. Может, балага узгандыр инде. Бу бит золымлык. Это несправедливо. Әгәр дә кешенең кешенең машинасын алырга ярамый икән, нәрсә соң ул машина? Кыз белән чагыштырганда, сеңлең белән, апаң белән чагыштырганда, әниең белән. Бу бит кеше. Кеше гомере, ул бит инде мал түгел бит ул кеше, это же не имущество. Без, без аңлыйбыз кебек, кеше әйберсенә тиергә ярамый. Но без аңлый алмыйбыз, кешенең кызы әйбердән кыйммәтлерәк. Яки анда машинаңны алып тордың да, бәрдең, төрттең дә, кайтарып аттың. Э, ярар, машинаны ясап була. Шпаклевать итәргә була, буярга була, кыйгайган җирен төзәтергә була. Ә аның кызын кулланып, җәрәхәтләп, имгәтеп, туздырып, я миңа ошамады әле кызың дип кайтарып атсаң, ул бит инде башка әйбер. Менә шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаху алейһи теге егеттә хәерлелек күрде, шушы гайрәт күрде. Һәм дога кылды, егет шатланып кайтып китте, гомеремдә бүтән зина кылмый. Һәм сәхабәләр әйтәләр, ул егетнең ди без беркайчан э, явыз юлда күргәнебез булмады ди. Гөнаһтан гөнаһта күргәнебез булмады. Менә шуңа күрә пәйгамбәр һәркемгә сүз тапкан. Һәркемгә аңлаткан, әлхәмдүлилләһ. Ул хәдисләр бар бүгенге кулда. Бүгенге көндә безнең кулыбызда акылыбызга сыймый торган, башыбызга килми торган, без беркайчан да аңлап бетерә алмаячакбыз. Мы никогда не сможем это оценить. Безнең кулыбызда байлык бар. Менә шушы хәдисләр. Алар бер әнә тегендә юк алар. Әнә анда урманда кешеләр йөриләр. Мин аларны яманламыйм. Ул кешеләрдә юк бу хәдисләр. И самое обидное нәрсә, шушы хәдисләр бездә булып та, без үзгәрә алмыйбыз кайвакыт. Без тормышыбызны үзгәртә алмыйбыз. Бездә бар ул хәдисләр. Ә без алардан нәрсәдер көтәбез. Аларда юк ул. Алар мәхрүм бу байлыктан. Ә без ул байлыкта яшибез. Менә шуңа күрә хәерле гыйлем э, пәйгамбәребез калдырган шушы гыйлем белән без тәрбияләнергә, үзгәрергә тиеш. Икенчесе, әлбәттә, әлбәттә, э, үрнәк. Үрнәк. Сөекле пәйгамбәребез кешеләрдә бик күп кешеләргә тәрбияне бирде, сүз белән генә түгел, ә шәхси үрнәге белән. Шәхси үрнәге белән. Э, Аллаһ Тәгалә безгә Коръәнне иңдергән икән, Коръәннең һәрбер аяты, Коръәннең һәрбер әмере, һәрбер тыюы күренде пәйгамбәребезнең тормышында. Пәйгамбәребезнең үз-үзен тотышында. Шуңа күрә э, Саад ибн Һишам ибн Амир исемле сахаби э, бу сахаби була микән? Ул әйтә, мин килдем Гайшәгә ди, радияллаһу анхага. Һәм әй мөминнәрнең әнисе, ахбирини би хулуки Расулиллаһ дип әйттем ди. Сөйләле миңа Аллаһның илчесенең әхлагы турында ди. Нинди иде аның, какив, каким был нрав посланника Аллаха ди. Шуннан соң ул миңа әйтте ди, кәна хулукуху әл-Куръан дип әйтте ди. Аның холкы Коръән булды дип әйтте ди. Аның холкы Коръән булды ди. Һәм шундук укыды ди Аллаһның сүзен ди, ва иннәкә ләаля хулукин азим ди. Аллаһ Тәгалә әйтте пәйгамбәребез турында бу Каләм сүрәсе 4 аят, дөреслектә син бөек әхлак иясе булдың ди. Ты обладаешь великим нравом ди. Менә шуңа күрә э, бу имам Ахмад риваятендә килә хәдис. Э, тәфсир галимнәре нәрсә дип әйттеләр? Шушы э, Каләм сүрәсенең 8 аяты турында. Менә Коръәндә нинди генә хөкем булмасын, нинди генә сыйфатка Коръән чакырмасын, өндәмәсен яки нинди генә сыйфаттан тыймасын, менә моны пәйгамбәребез беренче чиратта гамәлгә ашыручы булды. Менә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең һәрбер хәрәкәте, һәрбер әйткән сүзе, каядыр әйтми калуы, кемнедер мактавы, кемнедер орышуы, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм гел мактап тормады. Шулаймы? Кайвакыт пәйгамбәребез кешеләр арасында шундый гөнаһ, шундый җинаять күреп, менеп баса иде минбәргә, Кайвакыт шундый иттереп сөйли иде, аның менә монда тамырлары кабара иде. Сахабалар куркып бетерәләр иде. Теге ни кебек, башлары кереп китә иде. Э, ташбаканыкы кебек. Кайвакыт хәтта әйтәләр иде, ул ди шул хәлдә сөйләде ди безне ди, сөйләде, хәтта без ди аның минбәре белән ава дип уйладык ди. Хәзер менә басып торган минбәре белән ава икән бу безнең өстебезгә дип уйладык ди. Шуңа күрә булды шундый вакытлар, пәйгамбәребез кайберләренә шундый иттереп ырышты, хәтта алар нәрсә, э, кылыч белән башымны чапса җиңелрәк булыр иде. Бу сүзләрне ишеткәнче ди. Пәйгамбәребез чөнки мәсәлән бер э, Әбу Зармы нитте бит, э, кемне? Билал, Билал. Ул бит инде ни иде? Эфиоп кара тәнле иде. Ябну сәүдә диде. Эй, кара хатынның улы диде. Ну, о сын негритянки диде. Мыскыл итте. Пәйгамбәр саллаллаху теге килеп әйтте, менә миңа шулай әйтте дигәч, пәйгамбәребез синдә җәһилият утыра диде. Синдә бетмәгән әле җәһилият диде. Шундый иттереп сүкте. Әбу Зар әйтә, кылыч белән башымны чапса җиңелрәк булыр иде миңа ди. Шул кадәр авыр булды. Ягъни пәйгамбәребез не, ничек әле на корню кисте. Ярамый синең тәнең ак икән, ярамый кешене кимсетергә. Э, милләтенә карап, э, кабиләсенә карап, син әллә нинди кураиш, әллә кем булсаң да, синең бер хакың юк э, башканы кимсетергә. Пәйгамбәребез вакытында өзеп куйды, бөтен сахабәләр ишетсеннәр өчен. Бүген дә без ишетсен өчен 1500 ел үтте. Бүген дә без белергә тиеш. Син татар булдың да, әллә кем булдың, анда яки урыс булдың да, әллә кем булдың. Син анда ни? Ну, өйрәтәләр бит инде, высшая раса, низшая раса. Андый нәрсә юк. Без адәм балалары. И без белмибез, бәлки кыямәттә кемгә карап көнләшеп торырбыз, шулай бит? Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ул ничек була? Ул җир өстеннән йөрүче Коръән иде. Ул елмайса, бу Коръән булды. Ул орышса, бу Коръән булды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсәдер әйтсә, бу Коръән булды. Нәрсәдер әйтмәсә, бу Коръән булды. Шуңа күрә батырлык булсынмы, юмартлык булсынмы, каядыр сабырлык булсынмы, каядыр хикмәт булсынмы, менә болар бөтенесе Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә Коръәннең теге бу сүрәләрен, аятләрен нәрсә эшләде? Безгә күрсәтеп торды. Безгә күрсәтеп, безгә җиткереп торды. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең үрнәге белән, шәхси үрнәге белән безне тәрбияләде. Һәм берничә генә мисал. Берничә генә мисал. Беренчесе Бухари Муслимда килә. Сөекле пәйгамбәребез турында Әнәс сөйли. Әнәс. Кем әле ул Әнәс? Әнәс ибн Малик, әйе, ул сөекле пәйгамбәребезнең э, Мәдинәдә аңа хезмәт итеп торган э, егет, шулай бит инде. Э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, ансарлар бик сөенделәр бит инде, Аллаһның илчесе безгә килде дип. Һәм һәрбер гаилә аңа ниндидер бүләк алып килде. Ниндидер күчтәнәч алып килде. Чөнки аның догасын алырга теләделәр, аңа якынаерга теләделәр. Аны бит инде бөтенесе яратты, әти-әнисеннән күбрәк. Әби-бабасыннан, баласыннан, үзеннән күбрәк. Һәм менә шушы вакытта Әнәс ибн Маликның әнисе, әнисе бүләк итеп алып килде улын. Улын, кечкенә улын алып килде һәм әйтте, менә минем улым сиңа булсын, хезмәт итсен, диде. Һәм Әнәс ибн Мәлик ничә еллар сөекле пәйгамбәребез янында булып, аңа хезмәт итеп, күпме хәдисләр безгә җиткерде, тарихка кереп калды, шулаймы? Һәм Әнәс ибн Мәлик әйтә, Хадимту Расулаллахи ашра синин ди. 10 ел ди, мин пәйгамбәребезгә хезмәт иттем ди. 10 көн түгел. 10 ел, шулай бит? Кайвакыт кешенең кем икәнен белер өчен 10 ел түгел, 10 көн түгел, 10 сәгать, 10 минут та җитә. Шулаймы? 10 елда бергә булганда барыбер кешенең яхшы ягы булган икән, аны да күрәсең, начар ягы булган икән, әлбәттә, аны да күрәсең. Карагыз. Әнәс әйтә, Аллаһның илчесенә 10 ел хезмәт иттем ди. 10 ел эчендә бер мәртәбә уф дигән авызыннан сүз ишетмәдем ди. Бер кашанда Аллаһның илчесе уф дигән сүзне әйтмәде. Һәм Аллаһ Тәгалә дә Коръәндә нәрсә ди? Әгәр дә әти-әниең яки икесенең берсе ди, картлыкка ирешсәләр ди, яшь чакта уф дип әйтмисең әти-әнигә. Шулай бит? Картайгач ди, олыгайгач, мәшәкать китерә башлагач сиңа нәрсә? Фәлә тәкул ләһума уф ди. Аларга уф дип тә әйтмә ди. Уф. Ул инде тфу дигән сүз. Аның мәгънәсе. Шуңа күрә э, бер тапкыр уф дип әйтмәде ди. Әгәр дә мин нәрсәнедер эшләсәм, бер кайчан да ник шулай эшләдең дип әйтмәде ди. Ул бит инде барыбер кеше ялгыша. Кеше нәрсәдер аңлап бетермәскә мөмкин. Нәрсәнедер э, башка төрле, ну не так он сделал, шулаймы? Ләкин бер кайчан да ул миңа нигә шулай э, эшләмәдең дип әйткәне булмады ди. Ә нәрсәнедер эшләми калсам, нигә эшләмәдең дип әйтмәде ди. 10 ел карагыз. 10 ел. Нәрсәнедер эшләмәсәм, нигә эшләмәдең дип әйтмәде ди. Менә э, һәм э, вакана саллаллаһу алейһи вәсәлләм ахсану наси хулукан. Һәм э, кешеләр арасында ди минем ди аннан да әхлаклырак Аннан да әхлаклырак кеше күргәнем булмады ди. Аллаһның илчесеннән дә әхлаклы кеше юк иде. Ул бит менә 10 ел. Әле бу хадисне берничә ел элек шулай укып утырдым да бер дустыма җибәрдем, җитәкче. Мәйтәм, э, менә уйла әле мәйтәм, кара әле 10 ел эчендә миңа русча яздым микән, хәтерләмим. За 10 лет, мәйтәм, посланник Аллаха ни разу не сорвался. Ул бит барыбер аның проблемалары булган. Шулаймы? Ун ел эчендә аның бит инде төрле хәлләр булган. Без беләбез, Сирада аның яшисе килмәгән вакытлары да булган. Аның өстенә нинди сынаулар килде кайвакыт, шулаймы? Аның туганнары, аның якын абыйлары шундый ниләр аның аңа каршы мәкерле явызлыклар кылдылар. Ул бит йөрәге аша үткәрде бөтенесен. Ул бит робот түгел иде. Булды, Аллага тапшырдым, үзеңә гөнаһасы. Юк, ул аны э, Аллаһ Тәгалә Коръәндә ничә әйтә? Фәләгалләкә бахигун нәфсәкә ди. Ты же можешь погубить себя ди, кайгыдан ди. Бу хәтле кайгырудан син бит үзеңне үзеңне үтерәсең син ди. Син үзеңне үтерәсең ди, болай ди. Ла тахзан галейхим. Ул хәтле кайгырма аларга, ди. Чөнки пәйгамбәребез аларны җәннәтле итмәкче булды, тегеләр җәһәннәмгә баралар. Пәйгамбәребез аларны таухидкә, иманга чакырды, тегеләр мөшриклектә. Пәйгамбәребез гаделлеккә чакырды, тегеләр золымлыкта. Менә шуңа күрә ул бик каты кайгыра иде. Аның төрле хәлләре булгандыр. Бары кайткач бит инде, мәсәлән, без ирләр инде хатынга эләгә инде кайткач, шулай бит инде, балаларга эләгергә мөмкин, кәефсезлек белән. Ә пәйгамбәр 10 ел эчендә бер тапкыр авызыннан уф дигән сүз чыкмады ди. Бер тапкыр нәрсәнедер эшләсәм, нигә алай эшләдең дип әйтмәде ди. Бер мәртәбә нәрсәнедер эшләмичә калсам, нигә эшләмәдең дип әйтмәде ди. Һәм нәрсә ди? Вала масасту хаззан вала хариран вала шәйән кана альяна мин каффи Расулилла саллаллаху алейһи. Һәм минем ди, минем ди гомеремдә бер ефәк, бер андый ул кадәр пәйгамбәребезнең кулы кебек йомшак гомеремдә бер ефәк бер нәрсә тотканым булмады ди. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләм кеше белән күрешкәндә аның йомшаклыгы, аның менә бу кешегә булган җылы мөнәсәбәте хәтта нәрсә? Аның хәтта аның учында, аның кулында, аның кешене кулын тотуында хәтта шул шунда чагыла иде. Ягъни, ну, безнеңчә әйткәндә, нежность була инде, шулаймы? Ә сугыш кырында кылыч тотканда нинди иде кулы? А? Сәхабәләр әйтәләр, ул тоткан флангыны без тота алмыйк беребез дә, ди. Ул бит инде арттан әмер генә биреп утырмады, ул кылыч тотты да чыгып китте. Беләбез, тешен бәрделәр. Шулаймы? Яраладылар пәйгамбәребез саллаллаху алейһи вәсәлләмне. Шуңа күрә пәйгамбәребез кылыч тотып дошманга чыкканда, ул тоткан кылычны тота алмый иде беркем дә. Аның кулы каты иде. Ул бик көчле иде. Ләкин кардәшләре белән, якын кешеләре белән күрешкәндә аның кулы нәрсә? Ефәктән йомшак иде ди. Ефәк тә ул кадәр йомшак түгел иде. Ул бит инде күрсәтә аның әхлагын, аның түбәнчелеген. Ул бит инде менә мәсәлән, бигрәк тә авыл җирләрендә инде шулай кайвакыт вәгазьгә барасың да, соңыннан абзыйлар белән күрешәсең. Минем үземнең дә бик йомшак түгел кул. Но алар белән күрешкәннән соң шулай кулны ышкып йөрисең бераз. Шытыр-шытыр килә инде куллар, әйме? Ул ничектер, ну, может быть, ирлектер инде ул шундый. Хатын-кызлар алай күрешмиләр бит инде. Ай, или бармы хатын-кызлар арасында да? Менә ул бит инде Ул аны уйлый шулай, ир, ир-ат булгач, ирләрчә күреш дип. Әйе. Әлбәттә, ул теге кулына биреп, үбергә биргән кебек бөтенләй тотмау түгел, ул да дөрес түгел, ләкин пәйгамбәребезнең кулы йомшак булды. Ә, шуңа күрә синең йомшаклыгың, ә, синең көчең кардәшең белән исәнләшкәндә чыгарга тиеш түгел. Ул кирәк җирдә чыксын. Шулай бит инде. Якын кешеләрең белән э, күрешкәндә, әлбәттә, ул йомшак булырга тиеш. Һәм э, һәм шулай ук инде э, ахырында нәрсә ди? Минем дә үз гомеремдә шундый хуш исле миск, исле май, хушбуй күргә тойганым булмады ди, пәйгамбәребезнең тәненнән килгән ис кебек ди. Чөнки пәйгамбәр саллаллаху ну, аның инде ул кәрамәт булды, шулаймы? Пәйгамбәребезнең йоклаганда бер вакыт уянып китә, моннан тир ага. Һәм кемдер шуны хәтерләмим инде сәхабәсен, шулай тирен җыя. Пәйгамбәребез әйтә, син нишлисең ди? Ә без ди синең аккан тиреңне ди исле майга кушабыз ди. Һәм исле май яхшыра ди тагын да. Ул кәрамәт булды инде. Бу бу бездә юк инде андый. Әйе, ул пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләмдә булды. Аллаһ Тәгалә бирде, аның хәтта нәрсә? Аның хәтта тире, аккан тире э, ни иде, хушбуйдан хәерлерәк иде. Менә шуңа күрә пәйгамбәрдән килгән хуш истән дә хушрак, э, сөеклерәк безнең ис тойганыбыз булмады. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез шулай булды. Ул хәтта мәсәлән, э, ул бар инде сәлам әдәпләре, ул безнең алдарак Э, ул бит инде менә э, пәйгамбәр саллаллаху алейһи инде күрешкәндә үк шулай бит аның ягымлылыгы күренә кешегә. Аннары соң әйтәләр бит инде пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм кулын бирсә беркайчан да беренче алмады ди. Тегенең алганын көтте ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм кем беләндер күрешсә, кемгәдер мөрәҗәгать итсә яки кемдер аңа эндәшсә, пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм беркайчан да э, башын бормады, ул гәүдәсе белән борылды ди. Мәсәлән, бар шундый кешеләр, алар башларын борырга иренәләр. Башын борырга иренә. Әйе, күзен генә бора. Нәрсә бар анда? Белмим, ул тәкәбберлекме, ул э, ниме шундый? Күзен генә бора. Кайбер кеше әйтәсең, кара әле, ни, мин монда, яме. Э, ә юк, кайбер кешегә инде бормаганнан соң каршысына чыгасың шулай. Әйе, шуңа күрә пәйгамбәребез башын бормаган, беркайчан да менә болай сөйләшмәгән, ул менә болай гәүдәсе белән борылган. Хәтта әйтәләр, Күреш сөйләшкәннән соң, сөйләшү беткәннән соң бер вакытта да беренче беренче булып артын куймады ди. Менә ул бит инде күрсәтә аның кешегә булган ихтирамы, хөрмәте. Менә пәйгамбәребез күрсәтте кешеләргә нинди булырга тиешбез. Эталон, шулаймы? Без бит инде әйттек, ни, нәрсә әле? Эльбрусның башы. Аннан да була алмый уже ни өстен. Менә шуңа күрә э, Аллаһның рәхмәте, сөекле пәйгамбәребез үзе шушылай шундый булды. Э, шулай ук имам э, Бухари китерә. Имам Аль-Бухари китерә э, Баррa'тан э, радиаллаху анху. Э, Барра радиаллаху анху әйтә, Аллаһның илчесе ди, аның аның йөзе кебек аннан да ачык күркәм йөз юк иде ди. Ягъни Аллаһның илчесенең йөзе кояш кебек балкып торды. Кешеләргә булган хөрмәтеннән, ихтирамыннан беләбез бит аны аны үтерәм дип килгән кораишләр бит инде киллерларны нанимать итәләр акча биреп. Егетләрне. Алар баралар иде үтерергә дип, аның кайвакыт йөзен күреп, кирәкми телохранитель булу да хәтта. Әйе, анда бар иде сахабәләр, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең йөзен күреп, аның ул йөздә ялган булырга мөмкин түгел дип әйтәләр. Каушап кулларыннан кылычлары төшеп китә иде. Шуңа күрә Барра әйтә, Аллаһның илчесе ди, ул ди иң күркәм йөзле кеше иде ди. Иң күркәм йөзле. Ва ахсанун наси хулукан ди. Һәм иң күркәм әхлаклы иде ди. Ягъни аның кыяфәте генә, нурлы йөзе генә түгел, ә аның әхлагы иң күркәм иде. Ләйсә бит тавилил баин вала бил касир ди. Ул ди артык нәрсә озын да түгел иде ди. Артык кыска да түгел иде. Урта урта буйлы. Һәм бу хакта инде э, бик күп хәдисләр бар. Мәсәлән, инде э, имам Тирмизи, имам Тирмизи зур э, инде галим шулай бит. Имам Тирмизи аның бар Шәмаил дигән китабы, ул мәшһүр китап инде. Аңа күп кенә шархлар да язылган. Ул сөекле пәйгамбәребезнең менә шушы үз аның шәхси сыйфатларын шундый иттереп тасвирлый, аны инде син кино караган кебек Пәйгамбәребезнең үзен күргән кебек, менә аның э, кулы нинди булды, аның йөреше нинди булды, аның тавышы нинди булды, аның кыяфәте, аның әхлагы нинди булды, менә шул китапта инде ул имам Тирмизи калдырган. Шулай ук Айша радиаллаһу анха әйтә. Бу имам Ахмад риваятендә. Аллаһның илчесе ди, бер кашан да бер хезмәтчегә кул күтәрмәде ди. Мәсәлән, беләбез бит инде, күп сәхабәләрнең хезмәтчеләре булды. Һәм э, зур проблема булды нәрсә? Кайберләре ачуга бирелеп хезмәтчеләрен кыйный иделәр. Ачуга бирелеп хатыннарын кыйный иделәр. Ачуга бирелеп үзләренең кул астындагы колларын кыйный иделәр. Э, һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә ди? Э, Гайша әйтә, бер кашанда бер хатын, бер бер хезмәтчегә кул күтәрмәде. Вәлә имраатан ди. Бер кашанда хатын кызга кул күтәрмәде ди. Бер кашанда, менә без бит инде кемнәр исламнан гаеп эзлиләр, Коръәндә хатыннарны кыйнагыз дип әйткән дип әйтәләр бит инде. Ә шул ук вакыт, беренчедән кыйнау, кыйнау белән кыйнау ничек әле, розин диләрме? Әйе, ул бит кыйнау белән кыйнау, ул теге Россиядәге кыйнау түгел. Аннан реанимациядә ятып чыга хатын. Ул бит инде, әйе, бер шәехтан сорагач, э, хатынны ничек кыйнарга соң дигәч, ну, Коръәндә әйтелгән бит, ул шулай ниен алды да, нәрсә әле? Алар яулык бәйли бит инде. Яулык белән йөри, шушы яулыгын алды да, менә шулай. Ул моральный кыйнау ди. Сындыру түгел, бездә ул бит инде Россия уйлый аны. Әйе. Реанимациядә ятып карап чыгарга. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бер кашан да кыйнамады ди. Вәлә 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 дараба биядихи шәй'a. Ул ди бер кашан да бер кемгә сукмады ди, илля мәгәр э, илля ан юҗахида фи сабилиллаһ ди. Илля мәгәр ул ди Аллаһ юлында җихад кылганда гына сукты ди. Ягъни җихад кылганда ул утырмады инде. Сугышта, әйдәгез, бар сугышыгыз дип әйтмәде. Ул үзе кылыч тотып чыгып китә иде. Шулай бит? Һәм Э, әгәр дә аның каршында ике мәсьәлә торса ди, менә мәсәлән выбор, выбор бар, ул сайлый, име? Ул аның җиңелрәген сайлый иде. Мәсәлән, икесе дә хәләл, икесе дә ген э, ярый. Пәйгамбәребез, әйдә авырын сайлыйм әле дип, кешегә дә авырайтмады. Ул ике әйбернең җиңелрәген сайлый иде. Әгәр дә анда гөнаһ булмаса ди. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез э, кешеләрне э, кешеләрнең тормышларын авырайтмады. Ул кешеләрнең хәлен аңлый иде. Шулай бит инде. Шуңа күрә ике мәсьәләдә ул э, сайлый иде җиңелрәген ди. Һәм кешеләр арасыннан ди гөнаһтан иң ерак булган кеше булды ди. Иң ерак йөргән кеше булды ди. Һәм кемдер аны кимсетсә, кемдер аны рәнҗетсә ди, ул ди бер кашанда үзе өчен үч алмады ди. Ягъни посланник Аллаха никогда не мстил за себя. Иллә мәгәр ул әгәр дә Аллаһның әмере бозылса ди, Аллаһ өчен ди ул үч ала иде ди. Кирәк булса наказывал, кирәк булса нитте, ләкин бер кашанда үзе лично үзе өчен ул бер кашанда үч алмады. Хәтта галимнәр әйтәләр бит, мәсәлән, син әгәр дә кемдер сине рәнҗетте, кемдер кимсетте һәм синең үч аласың килә. Син аңа кайтарасың килә инде, димә? Шул шул вакытта үзеңнең нәфесеңә сорау бир ди. Нәфес бит инде ни? Желает возмездие, шулаймы? Тизрәк. Ләкин шул вакытта сорау бирде. Әгәр дә Аллаһның илчесе үз нәфесе өчен бер кашан да үч алмаса ди, ты что, более достоинмы диләр? Әллә син Аллаһның илчесеннән өстенрәкме дип күрәсеңме ди. Менә шуңа күрә бер кашан да үзе өчен Аллаһның илчесе үч алмады. Һәм үч алса да, ул Аллаһ өчен генә ала иде. Һәм менә шушы һәм башка юллар белән, әлбәттә, инде күп сөйләргә була сөекле пәйгамбәребезнең әхлагы, үз-үзен тотышы турында, ничек ул төрле җәмгыятьнең бит инде әгъзалары төрле. Мәсәлән, хатын-кызлар үзе бер дөнья, өлкәннәр үзе бер дөнья, яшьләр үзе бер дөнья, сабыйлар бар бит әле. Шулай бит инде, сабыйлар, мәсәлән, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер сахаба шулай әллә каян сабыйларга шулай кул күтәрә иде. Ассаламу алейкум дип, тегеләр аңа сәлам бирәләр иде. Шуннан соң әйтә, Аллаһның илчесе ди, кая гына балаларны күрсә дә, аларга сәлам бирә иде ди. Алар белән күрешә иде ди. Менә аларның күңелләрен күрә торган булган. Аннары соң бит инде кайвакыт, мәсәлән, шул ук Мәдинәдә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бара, ул бит әле пәйгамбәр генә дә түгел, ул бит әле дәүләт башлыгы да. Шулай бит инде. Аның бит инде халифәт, дәүләт башлыгы, аның мәшәкате дә күп. Ләкин кайвакыт ди берәр кара тәнле берәр хәерче бала, бигрәк тә ятим булса, пәйгамбәрнең кулыннан тота иде, җибәрми иде ди. Һәм аны алып китә үзе белән ди. Пәйгамбәр шулай артыннан йөри иде аның ди. Әйе, шулай артыннан китә иде ди. Ул нәрсәләр күрсәтәдер инде анда, бәлки берәр кызык әйбер сөйлидер инде, кем белә. Ләкин пәйгамбәребез менә сабыйлар белән шулай булды ди. Һәм шуннан үрнәк алып, сахабәләр шуны күрделәр. Аннан соң беләбез бит инде, ничек пәйгамбәребез балаларның үпкәнне күргәч, бер гарәп аптырады бит. Сез нәрсә, балаларыгызны үбәсезмени ди? Безнең үпкәнебез юк ди. Безнең кабиләдә бала үбү юк ди. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Инде Аллаһ рәхмәтен алган икән күңелләрегездә, мин нишлим соң инде диде. Шулай бит? Я ничего не могу поделать диде. Если Аллаһ лишил вас милосердия диде. Менә болар бөтенесе дә алга таба иншалла, Алла алга таба була. Шуңа күрә аяттан киткән идек, аятка кайтабыз инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең аның бөтен әхлагы Коръән булды. Коръән. Менә Коръән бездән нәрсә сорый, нәрсә таләп итә, бөтенесе булды. Ярар, безнең әз генә әле вакыт бар. Безнең берничә хәдис бар. Без аларны үттек микән? Шуларның берсе Абу Умама радияллаһу анху тапшыра. Без киттек алга таба, әйме, хәдисләргә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте: Ана заимун би байтин фи рабадил җанна лиман тарака мираа ва ин кана мухиккан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә: Мин ди вәгъдә бирәм, гарантия бирәм ди. Кемгә? Җәннәтнең бер кырында, җәннәтнең бер кырында йорт булачак ди. Я гарантирую дом на краю рая ди. Кемгә? Кем ди хаклы булса да бәхәсне калдырса ди. Кто оставит спор, даже если он прав ди. Бу хәдисне үтмәк бит әлеме? Юк. Менә еш кына кешеләр бәхәсләшә башлаганда, ну, монда бәхәс дигән сүз бик дөрес тә түгел. Бәхәс ул бит инде гарәп теленнән алсак, бахс, эзләнү дигән сүз. Споре рождается истина диләрме әле? Әйе, монда эзләнү юк бит, монда күп вакытта мин-минлек, шулаймы? Әйе, акырыш, бакырыш, бер-береңне кимсетү, мыскыл итү. Шуңа күрә, әгәр дә син шушы бәхәснең кызганын күреп, менә син беләсең, 100%-ка син хаклы. Аллаһ ризалыгы өчен бәхәстән китәсең икән, компенсация кемнән була? Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез әйе, гарантия бирде, вәгъдә итте. Нәрсә? Җәннәтнең бер кырында почмагында сиңа йорт әзер, йорт салып ятасың юк анда. Әйе, йорт әзер сиңа булачак. Димәк, син җәннәткә керәчәксең диде һәм җәннәттә сиңа йорт булачак диде. Шулай бит? Ва би бәйтин фи васатил җәннә. Лиман таракал кәзиба ва ин кана мазихан. Шулай ук пәйгамбәребез әйтә, мин вәгъдә бирәм ди. Җәннәтнең урта бер җирендә йорт булачак. Кемгә ди? Кем шаяртканда да, уйнап булса да, ялганнан тыелса ди. Кто оставит ложь, даже когда шутит ты. Беренчесе инде кем бәхәстән китте диде, икенчесе кем ялганнан тыелды, хәтта нәрсә эшләгәндә шаяртып булса да ди. Беләбез инде, э, исламда иң зур гөнаһларның берсе, шулай бит инде, ялган. Һәм э, шушы алдау дигән әйбер, ялган дигән әйбер кешенең шул кадәр тормышыннан китергә тиеш, хәтта ул шаярганда да, шаяртканда да, кем беләндер уйнаганда да ялган дигән әйбер ул кешедә булырга тиеш түгел. Менә кайбер кешегә син мине алдадыңмыни дигәч, юк, мин шаярттым диләр. Шулаймы? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи шаяртканмы? Шаярткан. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи э, көлешкәннәрме? Елмаешканнармы? Елмаешканнар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи шул ук э, хатыны белән уйнаганмы? Уйнаган, ләкин алдамаган. Алдамаган. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Җәннәтнең урта бер җирендә йорт көтәчәк, гарантирую ди. Кемне? Кем, кемгә булачак ул йорт? Кем шаяртып булса да нәрсә ялганнан э, тыелса ди. Менә шуңа күрә мөселман кешесе шаярганда да ул сакланырга тиеш ялганнан. Ялган бик куркыныч әйбер. Шуңа күрә ялган калмаска тиеш бездә. Без аннан котылырга тиеш. Аның бөтен ниләреннән, вирусларыннан, бөтен заразаларыннан котылырга тиеш. Менә бу хәдис шуңа чакыра. Һәм ва бибәйтин фи а'лал җанна лиман хассана хулукаху. Һәм мин ди вәгъдә бирәм, җәннәтнең иң өстендә Иң өстендә җәннәтнең көтәчәк йорты, кем үзенең әхлагын матурлый ди. Кем үзенең әхлагын күркәм итсә ди. Бу хадис Абу Дауд риваятендә килә. Менә монда карагыз, өч дәрәҗә килде. Йортлар бер дәрәҗәдә түгел, шулаймы? Әйе, өчесе дә кая? Җәннәттә. Ләкин җәннәт, җәннәт бер генә дәрәҗә түгел. Бөтен кеше җәннәттә бер дәрәҗәдә булмаячак. Без аны беләбез. Шулай бит? Һәм бөтен кешенең э, дәрәҗәсенә күрә райские условия бөтен кешегә төрле булачак. Менә шуңа күрә хәтта Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Әл-Ән'ам сүрәсенең 132 аят. Ва ликуллин дараҗатун мимма амилу. Һәр берсенә ди кылган эшләренә күрә дәрәҗәсе булыр ди. Хәтта карагыз, дәрәҗә гарәп сүзе. Шулаймы? Мәсәлән, җәннәтнең дәрәҗәләре. Беренче җәннәт оста, шулаймы? Икенчесе кая? Аның өстендә. Өченчесе аның өстендә, дүртенчесе аның өстендә. Менә бу менгән саен дәрәҗә дип атала. Дәрәҗә өскә менә. Ә җәһәннәмнең дәрәҗәләре ничек дип атала әле? Дәрәкә. Аска төшкән саен дәрәкә, дарк, дарк, дарк. Иннал мунафикина фи даркил асфали минан нар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, җәһән, э, ни, мунафиклар ди, икейөзлеләр җәһәннәмнең иң аскы дәрәкәсендә булыр ди. Дәрәкә. Аска төшкән саен дәрәкә, өскә менгән саен дәрәҗә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Һәр берсенә кылган гамәленә күрә үз дәрәҗәсе булыр ди. Карагыз, берәү өстә, берәү астарак була. Һәм өч дәрәҗә. Җәннәтнең почмагында бер өй кемгә? Хаклы булсаң да кит бәхәстән. Умный первый остановится ди. Дурака, с дураками не спорит диләрме? Ну, күп инде, мәкальләр дә күп. Шулаймы? Әйе. Киттек уртага, урта яхшырак. Урта яхшырак, иң уртасында. Ләкин моннан да яхшырагы кайсы? Ә? Иң өстендә. Иң өстендә, фи а'лал җәннә. Иң өске катында. Кайда, кайдан чыга агып, агып чыгалар җәннәт елгалары, иң өстә, иң өстә кем үзенең әхлагын төзәтте ди. Нигә өчесеннән дә әхлак өчен иң зур дәрәҗә бирелде? Ни өчен? Чөнки беренче икесе дә күркәм әхлакка керә, шулаймы? Күркәм әхлакка керә. Бәхәс вакытында китү мин-минлегеңне җиңеп, ачуыңны тыеп, бу нәрсә? Бу бит әхлак. Бу әхлак. Телеңне, тормышыңны ялганнан тазарту, чистарту, хәтта балаларың белән шаярганда да. Хәтта хәдис алучы кем Бухаримы? Э, алмады хәдисне. Әллә каян менә фәлән хәдис белә икән дип китте, шуның хәдисен алырга күпме баргандыр. Шуннан соң карый, теге дөясе киткән, дөясен чакыра алмый. Таш тутырды да шалтырата, дөясен чакыра. Кил әле ди. Нәрсә алдап таш белән. Шуннан соң әйтә, бу ди дөясен алдагач, мине дә алды инде ди. Әйе, һәм алмады. Менә шуның кебек э, ул балаңа дагын алдарга ярамый. Э, еш кына кеше моңа игътибар бирмәскә мөмкин. Менә шуңа күрә нәрсә? Бу да әхлак. Ә инде лиман хассана хулукаху, кем үзенең әхлагын төзәтә дигән сүз, анда бөтенесе керә. Әгәр дә кеше үзенең әхлагын Аллаһның рәхмәте белән төзәтә алса, ул инде иң өске катында җәннәтнең булачак, иншалла. Иншалла. Э, һәм без сезнең белән э, Иншалла, ул бу хадисне инде киләсе дәрестә шишәрбез, шишәрбез. Э, бу хадис Әбу Зәр исемле сахаби җиткерә моны. Аллаһның илчесе миңа әйтте ди. Шушы хадисне язабыз да, аннан соң инде бүгенгә тукталабыз. Э, Кале ли Расулуллах саллаллаху алейхи вәсәлләм Аллаһның илчесе миңа шундый сүзләр әйтте ди. Иттакиллаһу хайфу кунт. Кая гына булсаң да Аллаһка тәкъва бул. Кая гына булсаң да Аллаһка тәкъва бул. Ва атби'ис сайyi'атал хасаната тамхуха. Э, явызлык кылсаң, шул явызлыгыңның артыннан изгелек кыл. Изгелегең явызлыгыңны сөртер ди. Явызлыктан соң изгелек кыл, я изгелегең явызлыгыңны сөртер ди. Ва халикин наса би хулукин хасан. Һәм кешеләр белән күркәм мөгамәләдә бул ди. Кешеләр белән күркәм мөгамәләдә бул ди. Менә бу хадис, э, бу озын хадис түгел. Бу бигрәк тә мин аны сезгә әзрәк озынайтып тәрҗемә иттем. Э, бу бер юлга сыя торган гарәпчә килеп чыга, ләкин карагыз. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм аның сүзләре каймак булды. Ул сөт белән сөйләмәде бер кашанда. Тем более аерткан сөт булмады. Аертылган сөттән катык булмады. Пәйгамбәребез сөйләде нәрсә? Каймак белән. Аның сүзләре озын түгел иде. Ләкин аның ул сүзләренә галимнәр китаплар яздылар. Чөнки 23 ел эчендә пәйгамбәребезгә калдырырга кирәк иде кыямәткә кадәр нәрсә? Безгә гыйлем. Аның вакыты булмады күп сөйләргә. Ул без муллалар күп сөйлибез, абыстайлар күп сөйли. Ә пәйгамбәребез каймак белән генә сөйләде. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, менә бу җавамигул кәлим. Ягъни җыелган, сөзелгән, сөзелгән э, каймак сүзләр менә болар. Һәм монда да безнең өчен бик зур нәрсә ята. Э, әгәр дә урта бер җиргә кешене куйсак, кеше Бу хадис безгә өч юнәлештә мөгамәлә төзергә өйрәтә. Этот хадис помогает нам выстроить правильные отношения в трех направлениях. Өч юнәлеш. Беренчесе. Пәйгамбәребез әйтте, кая гына булсаң да Аллаһка тәкъва бул, әмерләрен үтә, тыйганнарыңнан тыел. Кем белән мөгамәлә? Раббы белән. Шулаймы? Аллаһ белән. Икенчесе, явызлык кылсаң, артыннан тизрәк изгелек кыл, изгелегең явызлыгыңны сөртер ди. Кем белән? Үзең белән дип әйтәләр монда. Монда синең белән, үз-үзең белән. Менә син где-то слабинку дал, Каядыр син кимчелек кылдың. Хәзер нишләргә кирәк? Тизрәк моны сөртергә кирәк. Әйдә, үзеңә изгелек эзлә. Каядыр нәрсәнедер эшләп бетермәдең, каядыр нәрсәнедер биреп бетермәдең. Әйдә хәзер бир, арттырып бир. Ни өчен? Чөнки син э, кимчелек кылдың, хәзер изгелек белән сөртергә кирәк. Бу үз-үзең белән мөнәсәбәт. Өченчесе, ва халикин наси би хулукин хасан. Кешеләр белән күркәм холыкта бул. Монда кешеләр бара. Менә шуңа күрә монда өч юнәлеш килә. Аллаһ белән, үз-үзең белән һәм кешеләр белән. Иншалла, э, без инде киләсе дәрестә моны дәвам итербез. На этой прекрасной ноте дәресебезне туктатабыз. Рекламная пауза. Не переключайтесь, записывайтесь на наш канал, ставьте лайки.